Хайырлы кеш, эфирда Татарстан хәбәрләре вакыты, көн яңалыкларын бүгін дә сезгә мин Фәнис Камал җиткермен. Чыгарылыш башында ТАССРның 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларны искә төшерик. 1990 елның бу көнендә Татарстанга ул чакта Россиянең Югары Советы рәисе Борис Ельцин килә. Әлеге вазифадагы беренче эш сәфәрендә ул Татарстанның суверен республика була алуын белдерә. Ельцинга КМОны күрсәтәләр, язучылар берлегендә ул җәмәгатьчелек белән очраша һәм хәтта трамвайда йөри. 2 көнлек сәфәре вакытында Ярчаллы, Әлмәт һәм Алабугада да булып кайта. 1990 елның 6 августы Россиянең һәм Татарстанның халык рәссамы ТАССРның беренче гербы авторы Бакый Урманчы дөньядан киткән көн. Ул татар һөнәри сәнгатенә нигез салучыларның берсе, нәкыш остасы да, график сынчы, театр рәссамы да була. Башкалада, Алабугада, Түбән Кама һәм Яшел-Үзәндә Бакый Урманчы исеме бирелгән урамнар бар. Рәссамның иҗади эшләре Россиянең һәм элеккеге СССР илләренең 20дән артык музеенда саклана. Хәзер исә бүгенге вакыйгалар турында. КНИТ КХТның элеккеге ректорына карата хөкем карарын укый башладылар. Пока не знаем, когда кончится, скажем. Герман Дьяконов гаепне таныймы һәм аңа нинди җәза каралган? Рамзилә Гафиятуллина. Кемдер 100 балл җыя, кемдер киләсе елга тапшырачак. Алар аттестатны кулына алганнар бит, алар эшкә алар, эшкә керә алар. Бердән дәүләт имтиханнарының нәтиҗәләрен инде Гөлнас Сәйфетдинова белә. Тимер атка атланып. Многие пешеходы ходят по ним, даже когда дорожки разделены. Казандагы юлларның велосипедчылар өчен уңайлымы икәнен Рания Абдрахманова бәяләде. 8-нче көн сусыз. Biz аны белмәдек и су җыеп кала алмадык. Ничек Казанның дуслык бистәсендә су юк. Проблемна Руслан Хусейнов фиранда. Алар хәзер судның ахыргы сүзен көтә. КХТдан 64 миллион сум акча үзләштерү белән бәйле җинаять эше буенча хөкем карары чыгарганда зыянның 42 миллион сумга кадәр кимегәне билгеле булды. Төп гаепләнүче вузның элеккеге ректоры Герман Дьяконов. Тикшерүчеләр ачыклаганча аның 10 эпизод эшкә катнашы бар. Ректорны әле 2017 елда кулга алган иделәр. Судтан Рамзилә Гафиятуллина материалы. Шундый җәй әрәмгә уза дип күрсенә элеккеге ректор. Ябыккан дип пышылдаша аны белүчеләр. Хөкем көтә-көтә 3 ел узган бит. Бу кадрлар 2017 елның 15 августында төшерелгән. Герман Дьяконовны Вахитов районы судына алып килгән көн. Аннан тикшерү изоляторына. Нәкъ 1 елдан сак астыннан чыгарыла. Әмма гаепләүләр алынмый. Киресенчә, артагына. Хәзер Герман Дьяконов эшендә 10 эпизод бар. Гаепләнүчеләр эскәмиясендә 7 кеше. Тикшерү барышында билгеле булганча 2012-2016 еллар аралыгында алар вузны үстерү һәм фәнни эшләнмәләр өчен бүлеп бирелгән бюджет акчаларын үзләштергән. Закон бозуның 10 эпизоды ачыкланды. Китерелгән зыянның гомуми күләме 64 миллион сумнан артып китә. Эш нидән башланасы? Хукук сакчылары башта проректор Александр Кочневны тоткарлый. Аның шикле килешүләр белән бәйле булуы ачыклана. Ул исә үз чиратында Дьяконовка күрсәтә. Моннан тыш экс-ректорны югары уку йортында ярдәм йөзеннән зур компания күчергән акчаны үзләштерүдә гаеплиләр. Әмма ул гаепне танымый. То есть то, о чем говорит в этом заключении, что... Мин бер кемгә дә бернинди күрсәтмәләр бирмәдем. Акчалар буенча һәм аны Мәскәүгә күчерү буенча да бу гаепләүләр бары тик Кочнев сүзләренә генә корылган һәм алар дөреслеккә туры килми. Герман Дьяконов бүгенге утырышка көр күңел белән килеп керде. Үзе белән документлар тутырылган сумкадан артык әйбер күренмәде. Суд залыннан ук сак астына алып китмәселәр, башкасына өмет зур түгел дип сөйләнде адвокатлар. Важный, конечно. Ну, сейчас с первых строчек будет понятно. Изначально же уже будет понятно. Вторая часть уже понятно, какой будет обвинитель или оправдатель. Дьяконовтан айырмалы буларак КХТның элеккеге проректоры Илдар Абдуллин хөкем карарын тыңларга 2 сумка әйбер белән килде. Дальше проходим. Ул башка җинаять эше буенча 6 ел ярымга җәзага тартылган иде. Шуңа да тикшерү изоляторыннан бирегә аны конвой озатып бара. Журналистларга бүген хөкем карарын төшерергә рөхсәт итмәделәр. Янәсе дәүләт контракты белән бәйле мәгълүматлар яңгыраячак. Гаепләнүче якның адвокатлары да әлегә үз фикерен әйтми. Пока не знаем, когда кончится, скажем. Хоть что-нибудь пока может быть. Профессорлар төркемен җәмгысе 37 елга колонияга озатырга мөмкиннәр. Элеккеге ректорның гаепләүче як ирегеннән 9 елга мәхрүм итүне сорый.
Моңа кадәр дәүләт гаепләүчесе бу эшкә катнашып булган 7 кешене дә 3 елдан 9 елга кадәр гомум режимдагы колониягә җибәрүне сораган иде. Суд нинди карар чыгарыр? Бу эшкә иртәгә нокта куелыр дип көтелә. Рамзилә Гафиятуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда хатын-кызлар өчен махсус ясалган машина кую урынын юк иттеләр. Исегезгә төшерәбез, Сәүдә үзәге янәшәсендә гүзәл затларга дип парковка булдырылган иде. Машина урыны гадәттәгедән 2 метрга киңрәк һәм ачык алты өстә була. Башкала халкына бу уңайдан әлбәттә фикерләре дә бүленде. Кемнәрдер бу башлангычны хуплый, икенчеләр бу хатын-кызларны мыскыл итү, янәсе машина куя белмиләр дип әйтә. Кайберәүләр иратларга нишләп мондый парковка каралмаган дип сорау бирә икән. Мне кажется, ничего страшного не было. Миңа калса, монда бернинди куркыныч нәрсә дә юк. Хатын-кызлар парковкасы булсын ди, шуннан нәрсә? Караңгы төс барыбер куркынычрак шикелле. Для девочек как бы это важно. Кызлар өчен бу бик мөһим, бу парковка кирәк иде. Ни өчен буяганнар? Анысын белмим. Хоть фиолетового бы она цвета было, хоть зеленого. Я считаю, что должна быть общая парковка, что для мальчиков, что для девочек. Контрольда тотучы органнар кагыйдәләр бузылган диләр. Парковка урыннарының шул кадәр киң булуы да, андагы билгеләр дә гамәлдәге законнар белән каралмаган. Юхиди хилафлыкларны 7 августка кадәр бетерү турында күрсәтмә чыгарган иде. Прокуратура шулай ук менә Россия конституциясын бузу дип саный. Согласно Конституции... Конституция нигезендә безнең илдә халыкның хукукларын чикләү тыела, шулай ук ир-ат һәм хатын-кызларның да хукуклары тигез. Шуңа да мондый парковкалар булдыру законлы түгел. Машина йөртүчеләрне җинс буенча дискриминациялый. Моннан тыш парковка урыннары дәүләт стандартларына да туры килми. Шуңа да Сәүдә үзәгенә тиз арада хилафлыкларны бетерү бурычы куелды. Казан велосипедчылары да үз хукуклары кысырыклана дип саный, башкалада үзләре өчен юлда мөмкинлекләр каралмаган дип белдерә алар. Алар бу турыда видеороликта ясап, аны интернетка да салган. Хәзер шуны яклап тавыш бирүне сорыйлар. Быел Казан велосипедлы шәһәрләр арасында Россиядә беренче бишлеккә дә кирде. Аларның саны артагына. Айруча быел чит илгә ялга барып булмаган шартларда велосипедчылар катнашында юл хәрәкәтләре дә күбәйгән. Анысын булдырмас өчен чара күрелә микән соң тулырак Рания Абдрахманова. На велосипеде я со студенческих времен. Марат Бикмуллин велосипедка утырып көн сайын 40 чакрым уза. Казан юлларына ияләшеп бетсә дә каршылыклар күп ди. Людей это тормозит. Велосипедчылар өчен аерым полоса булмау күпләрне велосипедка күчеп турыдан туктата. Велосипедчылар исә үзләрен бу юлда чит итеп хис итә. Шуңа алар менә бу полоса минеке дип үзләрен ышанычлы хис итсен өчен махсус юллар кирәк. Казанны урап йөрүче шундый ук велосипедчылар да аның белән килешә. Вот мне неудобно сейчас ехать по тротуару. Миңа менә тротуардан йөрергә уңайсыз. Әгәр дә үзәк юл буйлап барсам, автомобильчеләргә комачаулыйм. Үзем өчен дә куркыныч. Просто страшно, ты едешь, и особенно когда большие автомобили грузовые, ну очень страшно. Многие пешеходы ходят по ним. Тагын бер каршылык булган велоюллар буйлап та җәяүләр йөри. Аларныкы аерым билгеләнеп куйган булса да. Төп көндәшләре булган җәяүлеләр дә велосипедчылар белән тротуар бүлешүгә шат түгел. Бу аерым юл булса әйбәтрәк инде, конечно. Алар өчен дә, безнең өчен дә әйбәтрәк. Бәрбер дә инде балалар бар. Алар бик карап тормыйлар. В зависимости от того, Нинди тизлектә йөрүләренә карап, кечкенә балалар белән барганда яннан очып узалар икән, әлбәттә бер шылам. 1 миллионнан артык кеше яшәүче Казанда велосипедчылар өчен юллар шәһәр үзәгендә генә диярлек. Алары да парклар янәшәсендә һәм җәяүлеләр йөри торган зоналарда. Һәм велосипедчылар сүзенә караганда, безнең шәһәр масштаблары өчен бу әлбәттә эс. Шуңа чакрымнарны арттыру өчен Казан велосипедчылары берләшергән ди. давайте подпишем петицию, пересчитаемся по головам, сколько нас в Казани. Бу кадрда үзен велобарада дип йөртүче Алексей Аносов. Ул Instagram битендә менә шушындый ролик урнаштырган. Вот автомобилистам, к примеру, они идут же на их поводу. Машина йөртүчеләрне аңлыйлар ич, юлны киңәйтәләр, билгеләр сызалар, шулай да бөке дип зарланалар. Без зарланмыйбыз. Әйдәгез велосипедчыларның күпме икәнен саныйк. Мин аннары без ярты миллион кеше, безнең өчен дә эшләгез дип мөрәҗәгать итәрмен. Аны ишеткәннәр бүген Казан мэры Илсур Метшин велосипедчылар белән очрашты. Хәзер шәһәрдә төзелүче барлык яңа юлларда велосипедчылар өчен полоса калдырылачак. Андый маршрутлар озынлыгы 75 чакрымга җиткереләчәк. Такой сеть, мы не говорим, что это конкретная велодорожка, мы говорим, что это именно веломаршрут. Сегодня мы уже ищем решения и принимаем системные решения, как вот, допустим, на примере строительства жилья, что мы вводим это в стандарт и говорим, что это равные участники транспортного движения. Әмма шул ук вакытта куркынычсызлык кагыйдәләрен дә онытырга ярамый. Быел гына да велосипедчылар белән бәйле 100-гә якын юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Яртысыннан артыгында велосипед хуҗалары үзләре гаепле. Велосипедчылар юл
юлара үткәндә җәяү үтәргә тиеш. Юл аркылы җәяү үтмәгәндә велосипедчылар үзенә зыян ала. Мындай хәлне булдырмас өчен Казанда чара күрелә башлаган иде. Әлегә 2 урында Ямашев һәм Беломорская урамнарындагы җәяүлеләр чыгу юлында менә шушындый билгеләр барлыкка килде. Алар юлны чыкканда велосипедчыларны тимер атларыннан төшергән ди. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Дәвам итәбез. Татарстанда ковидтан 2 кеше вафат. Яршалыда яшәүче 84 яшьлек хатын-кыз үпкә ялкынсынуы белән хастаханәгә озатылган була. Тест анда коронавирус диагнозын раслый. Өлкән кешедә йөрәк кан тамырлары авыруы булуы хәлен катлауландыра. Казанда яшәүче 63 яшьлек ир дә хастаханәгә пневмония беләнләгә, үпкәсенә һәм баш миенә сыекча җыелудан үлә. Узган тәүлектә коронавирус диагнозы тагын 30 кешегә куелган, 7сен хастаханәгә салалар. Башкалада ковидны 12 кеше йоктыра. Биектау, Нурлат, Чистайда 3-ер, Яршалыда 2 очрак. Калган районнарда берәр. Пандемия башыннан Татарстанда 4621 кеше савыккан, шул исәптән 24-е узган тәүлектә. Бортында коронавирус табылган Суворов теплоходында 55 татарстанлы була. Бу хакта бүген Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе башлыгы урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итте. Алдагы көннәрдә 7 турист турында гына сүз барган иде. Исегезгә төшерәбез. Теплоход Казан, Ярославль, Казан маршруты буенча барган. Экипажда коронавирус булганы 30 июль көнне ачыклана. Түбән Новгородта пассажирлар өйләренә изоляциягә озатылды. Шул исәптән татарстанлыларда яллары ял булмагач, туристлар хәзер компенсациягә дәгъва кылалар. И все эти 55 человек сейчас находятся. 55 кешенең барысы да хәзерге вакытта өйләрендә табиблар күзәтү астында, 14 көнлек изоляциядә. 10-12 көн узгач алар кабат тест бирәчәк, нәтиҗәләр билгеле булгач карантин бетереләчәк. Татарстанның Теләсә кайсы авылында яшәүче кеше беренче медицина ярдәмен шунда ук алырга тиеш. Быел республикада тагын 50 яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылырга тиеш. Алар 8 ел дәвамында республика программасы буенча төзелә. Монда авырларны кабул итәм. Монда процедурный кабинет була. Иске Шигали авылында 2 ай дигәндә өр-яңа фельдшер-акушерлык пункты төзеп куялар. Анда Ания Гайнулова эшләячәк. Кулаяк киселеп киләләрме, тын кысыламы, ул ярдәм итә. Язын кызын прививкаларда шушында ук ясалачак. Мин монда беренче ярдәм күрсәтәм. Көнгә мин 12 кеше кабул итәм. Кеше бик сорый, кайчан сезнең ФАП ачыла дип. Элек 13 ел дәвамында авылның фельдшерлык пункты мәктәп бинасында урнашкан булган. Әмма монда ашыгыч ярдәм керә алмый, юлы да юк. Табиб кабинетына эләгер өчен 2нче катка менергә кирәк. Безнең авылларда бик авыр менәргә иде. Яңа ФАП Шигали җирлегендә төзелгән 3нче бина. Инвалидларга менергә җайлы булсын өчен махсус платформа куелган. Беренче пациентларны 2 атнадан кабул итәргә җыйналар. Хәзер өчен матурлыйлар, медицина җиһазлары китерелүен көтәләр. Монда кертелде грунт. Бүген иртәгә аны тигезлиләр, канализация кертәләр, аннары кертәбез чернозем, моторлап тигезләп куябыз да, алгы якларын благоустрой итәбез. Инде хәзер вакытта ишендә бара ремонт до конца бетмәгән, анда аз гына калды. Кирәк, ничегендә кирәк булмасын. Ыңгайлы, җулай бит. Бик кирәк. Беренче ярдәм итәргә, әбиләргә, балалар белән сравно авыр бит инде, 2нче этажга менергә бик авырган әбиләрен киләләр. Беренче ярдәм аларга бит. Татарстанда мондай фельдшер-акушерлык пунктларын президент программасы буенча төзиләр. 8 ел эчендә Питрәш районында гына 13-не сафка бастырганнар. Также на ФАПах работают и акушерки. ФАПларда акушерлар да эшли, табиб амбулаториясында профилактик тикшерү узарга мөмкин. Һәм сәламәтлек саклау ил күләм проекты беренчел медицина санитар ярдәм программаларын тормышка ашыру кысаларында былтырдан бирле мобиль комплекслар эшли. Илдә бер объект, аның 43-е шул фельдшер акушерский пункт, 7 амбулатория, бу кешегә беренче ярдәм бирү. Шул медицинасы буенча бик кирәкле нәрсә авыл тирәсендә. 2012 елдан бирле республикада 500дән артык ФАП, 34 амбулатория төзелгән. Моннан тыш беренче этапта ярдәм күрсәтүче 1000 медицина учреждениесе төзекләндерелгән. Питрәш районыннан Рания Абдрахманова, Юлия Муратова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Краннан су килмей, бакчаларда йөзеп йөрерлек Казанның Дуслык бистәсендә яшәүчеләр авариядан соң атнадан артык сусыз утырга мәҗбүр. Башта труба тишелә, шуннан якын тирәдәге йортларга, мунчаларга су агып керә башлый. Аварияны кайчан һәм ни рәвешле бетерәчәкләрен Руслан Хаснетдинов белеп кайтты. Тут размыло весь асфальт, он провалился. Дуслык бистәсендәге менә бу куйдан су фонтан булып бәреп чыга, шуннан йортларга, бакчаларга су агып керә. Су баса, безнең идән астында су, кышын җәен су хәзер. Соның беткәндә юк, плесен стеналарда. Рушания Дениева хуҗалыгында да йөзеп йөрерлек, хәтта мунча да кереп булмый ди ул.
Авырында авыр менә бөтен бакчабыз су безнең. Бакчабызны су баса. Мунчабызда су, туалет су. Бистәнең транспорт урамында гына 20 йорт сусыз утыра. Берничә көнлек водоканал цистерналар белән су китерә. Баштарак халык суы сары дип кире борылып китсә, хәзер килгәне бетеп бара. Июльдән башлап инде 4 мәктәбе су бетте. Үзегез беләсез, балалар белән ыллык кешеләр торганда сусыз тагында начаррак инде. Дуслык бистәсендәге транспорт урамы бүген исеме тулысынча туры килә. Биредә бик күп техника эшли һәм аварияның һәм суның ни өчен килмәвен ачыклыйлар. Водоканал хезмәткәрләре аңлатканча, су шелтәрен ярты гасыр элек биредә яшәүчеләр үзләре салган була. Торбалар водоканалныкы булмагач, хуҗасыз дип табыла, ләкин бистә халкы су өчен даими түләп торган. Учитывая необходимость обеспечения жителей водой, халыкны су белән тәэмин итү кирәклеген искә алып, әлеге җир участогы безнең оешма карамагына кермәсә дә, торбалардагы басымны арттыра башладык. Шулай ук куеларны чистарту һәм әлеге урамга су үткәрү эшләре дәвам итә. Бистәдә хуҗасыз торбалар калырга тиеш түгел, тик эшләрнең кайчан төгәлләнәчәге әлегә билгесез. Водоканалда суны цистерналарда ташып торырга сүз бирделәр. Руслан Флудинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Фон оешмасына өлешләп акча кертеп фатир ала алмаучылар ни өчен суд утырышларына килми һәм аларга тиешле йортларны хәзер кем төзеп бетерәчәк? Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстанда бердәм дәүләт имтиханыннан кирәкле күләмдә балл җыя алмаган укучылар саны арткан. Бүген бу хакта Мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов БДИ нәтиҗәләренә багышланган матбугат очрашуында белдерде. Шул ук вакытта кайбер фәннәр буенча уртача күрсәткечләрне шактый арттыра алганнар. Сөенечле хәбәр ул 100 балл җыючылар узган елдагыдан күбрәк. Дистанцион белем бирү БДИга нинди йогынты ясаган? Тулырак Гөлнар Сайфетдинова. Экзаменнарны бер айга күчерү планнарын әзерлек булды. Инде белгән әйберләр онытыла да башлады. Бер ай буе. Әмма нәтиҗәсе барыбер югары. Олимпиадаларда җиңеп шомарып беткән күрәсең. Күкмараның Едигәр авылыннан Инсаф Фәйзрахманов ЕГЭдан 4 фәннән 393 балл җыйган. Информатика, рус теленнән 100. Уку йортына инде сайладым. Документларны КФУның югары уку йорты ИТИС дип атала да бирдем. Программист булырга хыялланам. Менә Бөгелмәдән Евгения Орешкина рус теле химиядан 200 балл җыйган. Алар мәктәп район горурлыгы. Быел гомумән 100 балл җыючылар саны арткан. Рус теле, рус әдәбияты, информатикадан. Әмма инде 5 ел дәвамында чит телләрдән 100 балл җыючылар юк. Уртача күрсәткечне алсак, Россия күләмендә алар югары кала. Һәм республика буенча кайбер фәннәрдән үсеш бар, икенчеләреннән нәтиҗә начаррак. Рус теле, әдәбият, география буенча физикада бераз югарырак, әмма математика, химияны алганда, анда инде безнең нәтиҗә былтырга караганда түбәнрәк, чөнки менә бу фәннәр авыррак фәннәр буларак әзерләнгәндә укучы кирәк, кырыйда укучы кирәк. Шуңа күрә менә бу дистант кирәкме, юкмы дигәндә, укучы кирәкме, юкмы, дистант кына калсын дигәндә, шушы сорауларга җавап шушы. Телефон кулланганга 2 шпаргалкадан күчергәнгә 5 укучы имтиханнан чыгарып җибәрелә. Аларның нәтиҗәләре саналмый, киләсе елга кабат имтихан тапшырасылары була. Тиешле иң түбән баллны җыя алмаганнарны да шул ук язмыш көтә. Андыйлар да арткан. Узган ел математикадан 179 кеше тиешле балл җыя алмаса, быел инде 328. Имтихан нәтиҗәләре белән канәгать булмаучылар да арткан. Махсус комиссияга 912 шундый эш тапшырылган. Алар каралуда. Бүгенгә 87се чыгарылыш сыйныф укучылары файдасына хәл ителгән. Яңа уку елы нинди булыр соң? Министр дистанцион укуга кагылышлы әти-әниләр телендә йөргән имеш-мимешләрне кире какты. Әлегә төгәл карар юк. 1 сентябрьдән тулы форматта укырга әзерләнәбез. Әгәр дә инде Роспотребнадзор яки безнең республика штабы нидә булса үзгәреш кертсә, без аңа да әзер. Мәктәпләр балаларны кабул итәргә башлангыч сыйныф укучыларын бушлай тукландырырга әзерләнә. Шулай да карар Роспотребнадзор һәм Россия мәгърифәт министрлыгыннан. Гөлнар Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Документ алган яшьләр югары уку йортларына килә. Казан федераль университетына 62 мең абитуриент гариза биргән. Гәрчә узган ел бу күрсәткеч 8 меңгә күбрәк булган. Бу елның кабул итү кампаниясендәге үзенчәлекләре турында бүген туры эфирда сөйләделәр. Гариза электрон рәвештә генә кабул ителә. 4 меңнән артык чит ил вәкиле Казан федераль университетында белем алырга теләк белдергән. Искәртеп узабыз, әлеге уку йортына өстәмә 180 бюджет урыны бирелде.
Заказ государства. Бюджет ураны ул дәүләт заказы дигән сүз. Студентлар федераль бюджет хисабына укый. Нинди һөнәрләргә ихтыяҗ бар, бюджет урыннары шул юнәлешләргә биреләчәк. Республика районнары буйлап сәяхәт итүче Тассыр әләме бүген Буага килеп җитте. Аны шәһәрнең Үзәк мәйданында җыр биюләр белән каршы алдылар. Байракка әлеге җирлектә булуын раслап, район гербы да беркетелә. Бәйрәмдә Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә куелган һәйкәлгә чәчәк салалар. Тассыр әләмен тоткан егетләр һәм кызлар ретро автомобильләрдә шәһәр урамнарын әйләнә. Соңгы тукталыш Иген басуы иртәгә әләмне Биектау районында көтәләр. Бу безнең өчен бик кадерле. Чөнки без шушы 100 еллыкта туып, шул 100 еллыкта белем алып, кеше булган ветераннар, шушы Татарстанга үзебезнең патриотик тәрбия белән балаларны тәрбиягә зур өлеш керттек. Яршалыда да бүген әләмнәр җилфердәде. Монда регата буенча Татарстан беренчелегенә ярышлар бара. 3 көн дәвам итә торган җилкәнле спорт төрендә республика шәһәр районнарыннан җыелып узышалар. Шулман өстендә моның кадәр җилкәннең бер юлы җилгә киерелүе сирәк күренеш. Ул Казан, Яршаллы, Алабуга, Яшелүзән регатчылары белән тулы. Сәйләндә тезелеп йөзүче көймәләргә старт бирелә. Билгеләп куелган маякларны узар өчен җилне үзеңә кирәк юнәлештә куллана белергә кирәк. Вот только что вы видели. Әле генә бер борылышта 10 җилкәнле көймәнең төртешеп алганын күзәттек. Бирдә төрле хәлләр була. Беренче көнне җилкәннәр дә йыртылды, мачта да сынды. Әлеге спортта иң мөһиме җил булсын. Ул тынса ярышларда туктый. Су өстендә чайкалып тик торган чакларда була икән. Кимәле спорт ярышларында 61 спортчы чыгыш ясый. Алар категорияларга бүленә. 420 һәм кадетларда 2-шәр, башкаларында берәр спортчы чыгыш ясый. Отлично, ветер хороший. Ярышта 8 яшьтән катнашырга була. Спортчыларның яртысы гүзәл затлар, җилкәнле көймә спорты хатын-кызлар егетләрнекенә бүленми. Я занимаюсь уже 10 лет. Мин инде 10 ел шөгыльләнәм, ярышлар бик яхшы уза. Иң тиз йөри торган көймәләр классында чыгыш ясыйбыз. Аны бүген килеп кенә бетереп булмый әле. 3 көн дәвамында инде 9 ярыш узган. Тассырның 100 еллыгына багышланган әлеге чемпионат бүген тәмамланып, җиңүчеләре билгеле булачак. Яршалыдан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Судагы спорт төрләре буенча Синтез клубы узган 2 елга нәтиҗә ясады һәм максатларны билгеләде. Судагы уңышлар турында Илдар Сафиуллин. Бу сезон Синтез клубы тарихына алтын хәрефләр белән язып куелачак. Казан ватерполчылары Россия күләм ярышта һәм югары лигада чемпион булып танылды. Синтез судагы спорт төрләре клубы узган 2 елга нәтиҗәләр ясап, матбугат конференциясы оештырды. Были определенные видения и надежды. Безнең йөзүчеләргә дә, суга сикерүчеләргә дә, ватерполчыларга да өметләребез зурдан. Алар ышанычны аклый. Олимпия уеннарына килгәндә алар илнең җыелма командасына керергә исемлектә торалар. Киләсе елга аларга зур ышаныч баглыйбыз. Соңгы тапкыр безнең команда Россия чемпионатында 2007 елда откан иде. 13 ел үткәч кубок янә Казанга әйләнеп кайтты. Алдагы сезонда бу казанышны саклап калугына түгел, суперкубокны яулау бурычта тора. Чемпионнар лигасында уңышка ирешү һәм безнең спортчыларның Олимпия уеннарында һәм дөнья чемпионатында катнашу өчен Россия җыелма командасына сайлап алынуы да бик мөһим. Задача первое место. Максатыбыз алдагы сезонда да беренче урынны яулау. Россия чемпионатында да, ил кубогында да. Чемпионнар лигасында әлегә аңлашылмый. Катнашырбызмы, юкмы? Синтез су тубы командасы июль айыннан күнегүләрне башлап җибәрде. Коллективка яңа 5 уенчы алынган. Оргсинтез бассейнында спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Заманча җиһазлар, уңайлы киенү, хишнү бүлмәләре. Для команды созданы все условия. Командага шөгыльләнү өчен бөтен шартлар да тудырылган. Бик җайлы бассейнда күнегүләр үткәрәбез. Анда күптән түгел ремонт ясалды. Спорт корылмасында барысы да югары дәрәҗәдә. Бассейнга ремонт Казан Оргсинтез җәмгыяте ярдәм белән ясалган. Хәзер исә уртак хезмәттәшлек нәтиҗәсендә судагы спорт төрләре буенча балалар академиясе оештырыла. Пока она только зарождается, начнем с малого. Бик зур эш ешып кына килә беренче елны. Анда 6-9 яшьлек малайлар һәм кызлар кабул ителергә тиеш. Шулай итеп клубта үзебезнең спортчыларны тәрбияләү буенча бердәм система төзеләчәк. Россия чемпионатын 1 сентябрьдә башланачак, ләкин ярыш календаре әлегә төгәл билгеле түгел. Чемпионнар лигасына сайлап алу турниры октябрь ахырына башланыр дип көтелә. Синтезга уңышлар телибез. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Безнең белән калыгыз.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру. Бүләккә Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта чыгышта иртәнге аяз һаваны болытлы көн алыштыра. Мондый һава торышы кичкә кадәр саклана. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, урыны белән яшенле яңгыр булу ихтимал. Кайбер районнарда көчле җил көтелә, температура тагын берничә градуска күтәрелә. Төньяк-көнчыгышта 29 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеста иртән явым-төшемнәр булмаса да, көндез вак яңгыр явачак. Ял көннәрендә бераз суытады фаразлый синоптиклар. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта иртән аяз һәм кояшлы, ә көннең икенче яртысында алмашынучан болытлы һава көтелә. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә температура 31 градуска кадәр күтәрелә. Һаваның дымлылыгы да югары. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көннең икенче яртысында урыны белән яңгыр явачак. Халык сынамышларына ышансак, август ахырында Салават күпере күренсә, көз соң килер диләр. Россия Ислам институты 2020-2021 уку елына лингвистика, журналистика, теология юнәлешләре буенча студентларны кабул итүне дәвам итә. Документларны 14 августка кадәр китерергә мөмкин. Казандагы телефон 251-01-55. Минем умыртка бүсерен алдылар инде һәм кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост умыртка баганасын алдынгы технология буенча операциядән башка давалый. Бүсер үзе нерв һәм кан тамырларын азат итеп үз урынына тартыла башлый. Авырту китә, хәрәкәт итү җиңелләшә. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда явым-төшемнәр көтелми, 28 градуска кадәр җылы, төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 55%. Җирнең магнит кара тыныч. Акбарсданнан фатирлар, ипотека аена 6500 сумнан. Без кайда, егез шунда. Төгәлрәк мәгълүмат өчен Казандагы телефон 295-77-77 номеры буенча яисә akbarsызыкdom.ru сайтында. Учись в Казани, живи с Акбарсдом. Квартиры в ипотеку от 6500 рублей в месяц. Звони 295 77 77.